Хәерле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Вәлиева бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Түбән Камада туберкулез белән авыручылар саны кимегән. Республика белгечләре өчен фәнни-гамәли конференция узды. Интернет аша машина сатып алырга теләп 1 миллион сумнан артык акчасын югалткан мошенникларның чираттагы корбаны. Минем әтием герой ковер үзәгендә балалар рәсемнәре күргәзмәсе оештырылды. Гыйбадәтханәдә беренче зур ремонт. Красный Ключ бистәсендәге мәчеттә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Шәһәрнең 60 еллыгына багышлап, төзүчеләр бистәсендә ишек алды бәйрәме гөрләде. 100 мең кешегә 19 очрак туры килә. Бу Түбән Камада 1 ел эчендә туберкулез белән авыручылар саны күрсәткече. Моннан 20 ел элек әлеге саннар 3,5 тапкырга күбрәк булган. Хәзер йыгышлы авыруны кисәтү вакытында ачыклау һәм дәвалау буенча вазгыять тотрыклы. Күрсәткечләрнең аеруча балалар арасында яхшыруы күзәтелә. Бүген Түбән Кама туп диспансеры республика белгечләренең фәнни-гамәли конференциясын уздыру урынына үрелде. Бу хакта алдагы материалда. Темные пятна – это уже инфильтрация. Кадрларда туберкулез белән авыручы кешенең үпкәләренә ясалган рентген сурәте. Сәламәт үпкә бөтенләй башкача күренә. Ул күпкә ачыграк, анда зарарланган урыннар юк диярлек. Ике сурәтне чагыштырганда аерма ачык күренә. Совершенно здоровый человек, чистые легкие. Үпкәне рентген яки флюорография ярдәмендә тикшерү туберкулезны ачыклауның иң ышанычлы һәм гади ысулларының берсе. Шуңа күрә туп диспансер белгечләре шәһәр халкын даими рәвештә медицина тикшерү узарга чакыра. В настоящее время на излечении у нас находится 99 пациентов. Хәзерге вакытта бездә 99 пациент дәвалана. Түбән Кама районы буенча диспансер күзәтүендә барлыгы 70 кеше исәпләнә. Түбән Кама туп диспансеры 120 урынга исәпләнгән. Шуларның 20-се көндезге стационар. Туберкулез белән авыручыларның күбесе табиблар күзәтүендә тора һәм процедураларга даими килеп йөри. Хәзерге вакытта Түбән Кама районында туберкулез белән авыручыларны ачыклау күрсәткече 100 мең кешегә 19 очрак. Моннан 20 ел элек бу сан 3,5 тапкырга югарырак булган. Димәк, авыручылар саны 65%-ка кимегән. Это происходит в связи с тем, что Кызганыч өлкәннәр флюорографияны һәр вакытында узмый. Әмине балалар фтизиатр буларак аеруча шунысы борчый. Кабер очракларда өлкәннәрдәге туберкулез алар тирә-юньдәге балаларга инде инфекция юктырганнан соң ачыклана. Быел Түбән Кама республика фтизиаторларының фәнни-гамәли конференциясын уздыру урыны булды. Татарстанның төрле шәһәрләреннән килгән белгечләр елның 1-6 аендагы эш нәтиҗәләренә йомгак ясады. Бу чорда Түбән Кама районында туберкулез белән авыручы 30-га якын кеше ачыкланган. Алар арасында бер бала да бар. Шул ук вакытта белгечләр профилактик тикшерүләр вакытында авыруны ачыклау очракларының кимүен билгеләп үтә. Гөльян Нигъмәтуллина, Алмаз Кашаев, НТР яңалыклары. Түбән Камалы интернет аша автомобиль сатып алырга теләп, мошенникларга 1 миллион сумнан артык акча күчергән. Зыян күрүче сөйләвенчә, ул игъланнар сайтында Европадан автомобиль китерү турында реклама күреп, менеджер белән элемтәгә кергән. Машина бәясе турында килешкәч, ул таможня түләүләре өчен 472 мең сум, транспорт өчен 817 мең сум күчергән. Берникадәр вакыттан соң алдакчылар сатып алучыдан тагын 650 мең сум күләмендә залог таләп иткән. Шикләнгән ир-ат сатучылар белән элемтәгә чыгарга тырышкан, әмма алар җавап бирмәгән. Әлеге факт буенча җинаять эш кузгатылган. Ковер яшьләр үзәгендә минем әтием герой фестивале узды. Анда махсус хәрби операциядә катнашучы һәм һәлак булган хәрбиләрнең балалары катнашты. Барлыгы 7 рәсем тәкъдим ителде. 7 яшьтән 17 яшькә кадәрге авторлар үз эшләрендә әтиләренә булган мәхәббәтләрен һәм сагынуларын күрсәтте. Фестиваль кысаларында корал үрнәкләре күргәзмәсе, исән калу беләзекләре үрү һәм коры-душ ясау буенча мастер-класслар оештырылды. Барлык рәсемнәр Казанга җибәреләчәк. Анда фестивальнең республика күләм этабы узачак. Түбән Каманың 60 еллыгына багышлап, төзүчеләр бистәсендә ишек алды бәйрәме узды. Нәкъ менә шушы җирлектә булачак шәһәрнең тарихы башланды. Кунаклар өчен төрле күңел ачу чаралары әзерләнгән иде. Осталык дәресләре, уеннар, викторина.
Бейрәмдә шәһәрнең беренче төзүчләрен, өлкән буын вәкилләрен, шулай ук чараны оештыруга ярдәм керткән кешеләрне хөрмәтләделәр. Аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Чара Твори добро төркеме ярдәме белән оештырылды. Безнең чыгарылышларны интернең рәсми сайтында һәм ВКонтакте шилтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Красный ключ бистәсе мәчете имамы Түбән Камаларны изге эштә катнашырга чакыра. Хәзер мәхәлләдә төзекләндерү эшләре бара. 31 ел элек торгызылган гыйбадәтханәдә бу беренче зур ремонт. Яңартылган мәчет Красный ключ буенча яңа туристлык маршрутына керәчәк. Шуңа да металл киртәләрне куаклар алыштырачак. Планда бинага газ да кертү. Ремонтны кышка кадәр төгәлләргә планлаштыралар. Эш нечкәлекләре турында Красный ключ бистәсендәге мәчет имамы Айдар хәзрәт Ганиев сөйли. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, шәһәрдәшләребез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: кемдә кем шушы җир йөзендә мәчет төзи икән, аның өчен җәннәттә Аллаһ Тәгалә йорт салырмын диде. Шуңа күрә һәрбер кешегә инде һәрбер мөселманга шушы мөмкинчелекне биреп, безнең мәчетебездә ремонт эшләре бара. Шушы ремонтта инде эчке эшләрен шушы бер ел эчендә мәчетнең мәхәлләсе шундый зур эшләр эшләп, һәм инде тышкы якка чыгып, хөрмәтле шәһәребезнең зур кешеләре катнашу сәбәбе аркасында инде шушы ремонтыбыз дәвам итә. Һәм инде моннан соң да ремонтыбыз тукталмасын диеп, һәрбер кешегә инде мөмкинчелек бирәбез. Аллаһның зур рәхмәте белән шушы мәчетебезгә кулларыбыздан килгәнчә ярдәм итеп, мәчетебезнең ремонтын тәмамлап, ишекләрен ачып, шушы мәчеттә гыйбадәтләр кылырга мөселманнарга Аллаһ Тәгалә насип итсә иде. Аллаһ Тәгалә изге эшләребезне кабул итсен, дуаларыбызны кабул итсен һәм инде бу дөньяда да ахирәттә дә бәрәкәтләрен бирсен. Келесі мәгълүмат машина йөртүчеләр игътибарына. 23 августта Красный ключ бистәсендә тәре йөреше вакытында транспорт хәрәкәтенә чикләүләр кертелә. Сәбәбе узачак Стахи фестивале. Раму сәүдә үзәгеннән яр буендагы Быжрага кадәр участокта юл ябыла. Вакыты көндезге 10-нан 11-гә кадәр. Бу хакта шәһәр хакимиятенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Әгәр сезгә яңалгыш алса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.